Туганнар, мен бу безнең инде элеккедән әби бабалардан, әти-әниләрдән килгән шундый бер милли безнең шундый бер бизәк дип әйтик инде безнең милләтебезнең. Шәм базары былтыр инде ул татар утарында узган, шулай бик матур. Һәм бүген инде менә без Черное озеро дип җитәбез. Монда халык һаман агыла да агыла. Бик кызык. Әлбәттә, безнең милләтебезнең менә шу бизәкләре менә һәрбер шагыла, һәрбер менә монда сату дисеңме, монда ризыкны да бит аның ризыкка да бит менә ул этикеткасында шундый милли бер элемент кертеп, ул менә инде безнең татарлыгыбызның бер билгесе. Һәм менә мин күңелем бик шат бүген. Менә монда балалар белән дә киләләр, уллар да, яшьләр дә, кичкенәләр дә. Менә әлбәттә мондый мизгелләрне, менә мондый бәйрәмнәрне ул безнең гореф-гадәткә хәзер инде шундый традициягә әйләнеп килгән шундый безнең милләтебезнең шундый бизәкле мизгелләрен сакларга кирәк һәм киләчәк буыннарга җиткерергә. Менә дөрес ул менә күреп, үз күзләрем белән күргәч, ул гомумән башка бер эффект. Менә шуның белән бик күңел шат инде безнең. Менә милли товарлар бик күп инде. Ул кием дисеңме, ул хатын-кызлар өчен бизәкле, бизәкле алкалар, анда төрле шулпылар дисеңме. Аннары нәшрият монда бик күп менә нәшрият продукция, китаплар бик күп инде. Календарлар дип әйтим, көндәлекләр барысы да менә татарча, барысы да ничектер менә ул инде минемчә үзебезнең милләтебезгә бик зур хөрмәт белдерелә. Менә шушындый ярминка, бу бит үзенә күрә бер ярминка бит инде. Кеше үзенең менә җитештергән әйберләрен дип әйтим. Менә монда бик диккать белән карап йөрим. Монда ул тәлинкәләрне бизәгәннәр, әйтәм, сез кайдан? Мин үзем менә эшмәкәрме? Юк, мин үзем өчен менә языйм. Әйтәм, сатып буламы? Бу бит чыгымнар бик күп таләп итә. Сатып буламы? Әйе, менә берәм кибетләргә бирәм, анда саткалыйлар. Менә әйтәм, димәк, кеше битараф түгел. Менә шушы милли бизәкләргә, милли шундый әйтик, бизәк кенә түгел, ул орнамент, ул менә ул миллилек бөтен җирдә күренә, бөтен җирдә. Бүгенге ярминкәдә инде. Монда программа кичкә кадәр каралган. Минемчә, бу әле тагы да зуррак кулаш белән тагы да бу ярминканың әле ниләре, масштаблары тагы да зуррак булыр дип, менә шулай өметләнеп калам. Рәхмәт сорау өчен. Мин бу фестивальдә катнашканым бар, ләкин караучы булып ел сайын киләм, карыйм, ләкин быел инде үземне дә катнашырга чакырдылар. Чөнки быел менә берничә ай мин үз кулым белән эшли башладым. Бу минем балачактан бик күптәнге хыял. Һәм дәвәнимне әйтегез, Гөлзада Сәфиуллина, аның әтисе Гомәр бабай, ул бик оста һөнәрче булды, кул белән эшләде, агачлардан, тимердән бик матур әйберләр эшләде, авылда яшәп. Һәм бәлки шуңа карап, аның үрнәгенә балачактан карап, миңа да бу нәрсәгә бик тартты эшемнән. Һәм инде ниһаять мин бу хыялымны ашырырга башладым. Һәм быел беренче тапкыр инде менә бу ярмаркада катнашам, үз әйберләребезне күрсәтәбез, үз куллар белән эшләгән әйберләрне. Зур компания, Craft Cartel дигән компания. Мин хәзер менә шунда эшлим, шунда өйрәнәм эшләргә. Анда өстәлләр ясыйм, токталар, төрле өй өчен матур әйберләр, сумкалар, хатын-кызлар өчен әйберләр. Инде анда нинди төрле заказлар буенча уйлап чыгарга кирәк була инде кайвак. Ну, үзеңне эзләү ул инде шундый гомергә инде ниндидер шундый актив процесс дип әйтик. Һәм ниндидер шуның бер адымы дип шулай дип уйлыйм. Бу барбер шундый үземә кызыклы, якын һөнәр, аны үз җиткәнгә бик шатмын. Берчедән башка кешеләрне күрергә бик кызык, кем нәрсәләр эшли, кем ниндидер
һөнәр белә, үз кулы белән эшләргә белә торган кешеләрне күрергә килә. Беренчедән, икенчедән, барыбер ул реклама, үзең эшеңне күрсәтәсең, нидер заказлар ала аласың, үз әйберләреңне күрсәтәсең, үз мөмкинчелекләреңне күрсәтәсең. Һәм өченчедән, ул ниндидер үзеңә шундый бер дәрәҗә, син үзеңне чагыштыра аласың. Башка һөнәрчеләрнең дәрәҗәдә син эшләгән әйберләр ничек тора, алар югарымы, яисә сиңа тагын да эшләргә кирәкме, өйрәнергәме? Сәнәрмесез, мин бүген беренче тапкыр кызым белән килдек, һәм иптәш кызым белән Канададан хәтләп килдем монда. Ой, мин бик шатмын, менә безнең Казаныбызда шундый печән базары булдырганнар. Һәм монда нәкъ менә безнең кешеләр үз куллары белән, үзләре уйлап тапкан, үзләре ясаган. Мин искитмәле, мин шаккатам, менә шундый заманага килеп җиттек. Һәм мин үзем дә бик яратам мондый әйберләрне. Һәм чит илләрдә күп йөргәч, мин һәр вакыт менә шундый бизәкле әйберләрне алып, бөтен җирдә аларны киеп, мактанып, мин татар булуым белән горурланып, һәм бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә шундый печән базарын оештыручыларга, беренчедән, икенчедән, һәрбер менә монда һәрбер кул остасына бик зур рәхмәтлемен. Чөнки бу бик авыр эш, бу бик авыр хезмәт, һәм аларның фантазияләре өчен, аларның менә шундый бетмәс-төкәнмәс идеялар өчен бик зур рәхмәт, һәм моның дәвамы булсын иде, һәм ешрак булсын иде бу печән базары. Чөнки менә мин, мәсәлән, беренче тапкыр бәлки ишетмимдер дә, күрмимдер дә, мин мәсәлән, интернет челтәрләреннән белдем, һәм уңышлар тагы бер кат рәхмәт ди зур. Бүген бик бай программа булачак монда дип ишеттем. Без вообще искитмәле, без пока йөрибез шаккатып, әле кергәндә дә кыстыр бургерларга хәтле уйлап тапканнар бит. Аларны да ашап карыйсы килә. Гомумән, бөтен нәрсәне татып, киеп карап, алып, әле без монда кичкә хәтле булырбыз дип ышанам, чөнки бик зур күп лекциялар була, бик күп программалар була дип ишеттек. Гомумән, көне озын монда үткәрербез дип уйлыйм. Безнең гадәттәгечә инде дизайн маркет, аш-су площадкалары, мәйданчыклары алар былтыр да эшләгән иде. Быел без моңа шундый кызыклы чаралар тагын да өстәп чыктык. Менә хәзер ярты сәгатьтән инде 15 минут калды бию фою, биюләр остаханасы өчен, чөнки парклар һәм биюләр алар бик табигый бергәлектә ничектер бер-берсенә килешлеләр. Һәм инде тагын бер үзенчәлек, без монда чакырдык кешеләр үзләре ничектер менә марый кырларыннан шундый кыргый үләннәр җыеп әйберләр саталар. Яисә үзенең өендә бәлеш, мәчәк-чәкмә әзерләп килгән кешеләр бар. Шундый Европада без еш күрә торган ресторан көне. Менә шуны без татарча эшләргә тырыштык инде. Һәм инде әлбәттә безнең экскурсиялар, лекториялар, алар да башка елдагылар кебек быел кабатлана. Аларга өстәлде быел кино күрсәтү. Кич белән без беренче тапкыр үзебезнең дә шундый тәҗрибә, кыска метрлы фильмнар күрсәтәбез. Мәсәлән, шәхсән мине бик кызыксындыра Байбулатның фильмы. Ул күптән түгел генә кинотаврда махсус аның өчен приз алды. Салават Юзеев булачак, Ишат Рахимбаев, Радиф Кашав белән Ильяс Гафаровның документаль фильмы. Менә кичкә кадәр дәвам итә. Монсы да үзенчәлек. Һәм инде үзегез күрәсез, без басып торабыз Ширеккүлдә. Элекке еллардагы кебек татар бистәсендә түгел. Ансы да бер үзенчәлек булып тора безнең өчен. Уңайлыгыннан түгел, без моны шундый оештыру моменты гына ул дөресен генә әйткәндә бернинди дә монда ниндидер өстәмә мәгънә эзләргә кирәкми. Ул татар бистәсендә хәзер трубаларны алмаштыралар. Һәм без инде труба өстендә ярминка уздырмасы өчен күчеп тордык бу өлешенә. Һәм без бу ярминканы Мәдәният министрлыгы ярдәмендә һәм шәһәр хакимияте ярдәмендә уздырсак та барыбер бу күп көч һәм күп чыгымнар сарыф ителә. Инде монда күргәнегезчә инфраструктура шактый җайланган. Ул яктан да безгә бу урын кулайрак булып күренде. Печән базарын без 5 ел уздырабыз, 5нче ел уздырабыз. Biz bir qaçanda ayırmayız Tatarlarının münasebətini, Ruslarının münasebətini bir-birsindən. Biz şəhər xalqı işini yasıyız. Ul millətə də, yaşqa da bəyli түгел. Həm minimcə Pişən bazarı ul indi şunday uramda uzdırıla тұрған zor festival, Tatarşa festival. Ul birdən bir. Biz bir yaqdan qızğanış da, ikinci yaqdan ulanı unikal da yasıyıq.
Менә Сабантуйдан кала тагын урамда уздырыла торган ничә чараны әйтә аласыз? Алар берәү генә име Сабантуе. Һәм ничә шәһәр чарасы бар? Печән базары гына бетте. Шуңа күрә халык бик яратып килә. 5-7 мең халык без ел сайын җыябыз. Бу ел менә әлегә әйтә алмыйм, кичкә кадәр нәтиҗәләрен белербез. Шулай ук меңләгән кеше көтәбез. Шигърият будкасы ул безнең шундый Радиф Кашапов бар инде, ул Печән базары фестиваленең шундый идеологы дип әйтим инде. Без һәр вакытта да һәр бер чарада берәр аның шундый фантазиясын, шундый башка сыймаслык берәр идеясын тормышка ашырга тырышабыз. Бу ел ул шигъри будка булды. Шигъри будка иң башта тора. Ул сәгать ялгышмасам 3-тә башланып китә. Аны сүз белән аңлату кыен. Һәрбер узып барган кеше шушы будкага керә. Аның эчендә инде шагыйрь утыра. Аны кеше күзе белән күрми, тавышыннан гына таный ала, әгәр дә ишеткән булса инде. Булай шулай итеп тет-а-тет шагыйрь тыңлаучысына үз шигырьләрен укый 20 минут эчендә. Аклый лекторий гомумән ул бөтен дөньяда таралган хәзерге тренд. Яшьләрме, яшьләр түгелме, бар кеше яңа белемгә тартыла. Ул мөмкин анда 20 ел табиб булып эшләргә, ләкин кызыксынып китергә дизайн белән һәм дизайн белән шөгыльләнә башларга. Һәм бу бик табигый. Шуңа күрә без дә бу трендтан төшеп калсак, без инде шундый теге һәр вакытта да фольклорны гына күрсәтүче халык булып калабыз бит инде. Шуңа күрә минемчә бу бик табигый. Беренчедән без лекторийларның темаларын бик кызыклы итеп сайладык. Бу юлы без сәясәт турында да сөйләшәбез. Соңгы Татарстанда булган хәлләр күрсәтә кеше, нәрсә ул килешү федераль үзәк белән Татарстан арасында, нәрсә ул суверенитет, нәрсәгә ул президент атамасы институты дип әйтәбез инде. Һәм башка федерализм, нәрсә бирә ул, нинди аның тәҗрибәсе бар дөньяда. Менә шул моментлар турында сөйләшәбез. Без халыкка шундый популяр форматта аңлатасыбыз килә. Гади итеп, нәрсә ул нәрсә өчен кирәк. Икенчесе, безнең тарихчылар, Илдар Шафиков ул инде безнең шундый традицион спикер. Ул мәсәлән хатын-кызларга мөнәсәбәтне сөйләшәк. Кызыкмы бу? Минемчә бу бик кызык. Һәм Рабит Батулла, Рабит абыйны чакырдык, Әлфия Абзалова китеп барды бит инде бездән. Һәм аның истәлегенә шундый бер хөрмәт йөзеннән без шундый искә алу чарасы, хатирәләр сөйләргә Рабит абыйны чакырабыз. Һәм Артур Гөләхметов ул безнең яңа спикер, татарларда революция турында сөйләшә. Минемчә бу шундый очлы темалар, һәм алар бик кызык. Дөресен әйткәндә, үземнең фильмым миңа гомумән кызык түгел, мин аны бит инде күрдем. Ул мөгаен бүтән кешеләргә кызык булыр. Минем фильмнан кала бүген шулай күрсәтеләчәк. Бүтән теге әйтик, татар яңа дулкынының иҗат җимешләре. Ул менә Байбулатның бик көтән фильмын күрәсем килә. Бу елны кинотавырда иң яхшы сценарий өчен аңа бик зур яхшы гына бүләк бирделәр. Тагын менә Иләс Гафаров дустымның тагын шулай тонган як фильмы Радиф Кашапов белән эшләгән. Салават Юзеевның. Булай менә әле генә килдек монда тыйыла торган мөхит, монда тудырылган мөхит, гомумән мондагы шундый инде бик кызыклы атмосфера. Ул миңа калса бер нәрсә белән дә чагыштыра торган түгел. Татарстанда гомумән дөньяда менә безнең менталитет өчен, безнең җан өчен, безнең күңел өчен мондый мөхит тудыру миңа калса бик мөһим һәм аны бер кайда да табылмый. Дөньяда бер кайда да табылмый. Менә нидер Сабантуйлар булса да, чит илләрдә, менә әле Канададан кайттык. Канада татарлары белән 10 көн бергә аралашып сөйләшеп яшәдек. Менә алар өчен бу бәлки уҗмактыр, аларның уҗмаклары, алар хыялланалар менә мондый мөхит турында. Һәм әлбәттә Казанда мондый мөхит тудыру бик яхшы, бәлки күбрәк кирәктер. Елга бер тапкыр гына түгел, ул даими теге кабатлана торган чара булса, миңа калса бик кызыклы булыр иде шул. Менә күпме коворкинг бара, күпме элемтәләр, мөнәсәбәтләр, монда менә күпме кеше белән таныштык. Мин теге режиссер буларак үземә инде башыма инде сондыгыма нәрсәләр генә тыгып бетердем менә беренче ярты сәгатьтә. Монда теге бизнес буенча алсак та инде, иҗат буенча алсак та шул мөнәсәбәтләрдән тора бит инде. Менә шул берләштерә торган, элемтәләр ясый торган шундый урын тудыру әлбәттә бик зур эш һәм уңышлар әлбәттә оештыручыларга.
Перспективасы, менә әгәр теге елларны без карасак, бу Каюм Насыйри, мәсәлән, урамында именно ничектер теге бер-ике рәт кенә торган булса, бүген күрәбез, бу елны инде киңәйгән, кысалары киңәя бара. Һәм миңа калса бу менә үтә бит, грубый пример, мәсәлән, Германиядә анда сосиска фестивале или мәсәлән Испаниядә анда томатлар фестивале үтәйме? То есть оларның йөзек кашы буларак, менә ул халкының йөзек кашы буларак күренә торган зур бәйрәм. Бу бәйрәмгә бөтен дөньядан кеше җыела. Һәм менә бу печән базары да ул менә чын алтын хәзер карасам, безнең йөзек кашы буларак шундый бәйрәм булып санала торган. Бәлки Сабан туйда түгелдер. Менә именно шундый форматта яшьләрне тартып тора торган, теге ничектер аңлаешлы була торган, бөтен кешегә кызыклы була торган, ашап та була, сөйләшеп та була, уйнап та була, ниндидер белемнәр дә алып була. Бу бик мөһим. Именно шул формат миңа калса киңәйсә, бөтен дөньяга менә беленеп тора торган шундый зур печән базары дигән фестиваль бәлки. Үзе теге, чөнки хәзер дөньяда гомумән этник шундый булган чараларга бик зур игътибар. Biz bugün monda kino күрсәтәбез, кич безнең татарметражкалар килегез кич монда. Ләкин менә без иртәрәк килдек, иртәнек монда, чөнки үзебезгә дә бик кызык монда. Менә бу бәйрәмдә ниндидер менә яшьләр оештыргач, ниндидер менә үзенең яме бар. Бик кызык монда. Нәрсә әйтәсем килә, без бит әле менә хәзер бер проект әзерлибез. Ул полнометражный фильм безнең, ул атала Өчпочмак кино. Өчпочмак кино, менә шундый проект. Әле уйлап йөрибез генә, шуңа менә хәзер партнерлар эзлибез. Менә монда хәзер Өчпочмаклар эзлиләр, ниндидер фирмалар, менә без бәлки уйлыйбыз, бәлки менә монда дусларны табабыз. Менә шундый фикер бар. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.